Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Иртәдән үк сайлауларга шәһәр мэре Наил Мәгъдиев та үз тавышын бирде. Хәзер кыска вакытлы ялда булган хәрби хезмәткәрләр дә сайлауда катнаша ала. Габдул кушаматлы сугышчы шуларның берсе. Бүген Яршолда 7-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советына депутатлар сайлаулар узам. Сайлау участоклары иртәнге сәгать 7-дә ачылды һәм кичке сәгать 8-гә кадәр эшләячәк. Республика Дәүләт Советының 100 депутатыннан 50-се партия исемлекләре буенча, 50-се бер мандантлы сайлау округлары буенча сайлана. Мәгълүмат сәясәте идарәсе мәгълүматлары буенча 15 сәгатькә шәһәрдә 45%-ка якын кеше тавыш биргән. Яршолда барлыгы 173 сайлау участогы эшли. Иртәдән үк сайлауларга 23-нче мәктәпнең сайлау участогына халык ачылуга килә башлады. Нишаллылар гаиләләре белән актив катнашты. Шәһәр мэре Наил Мәгъдиев та иртән тавыш бирергә булган. 23-нче мәктәптә безнең төшерү төркеме дә эшләде. Добро пожаловать на выборы. Голосуйте всей семьей, участвуйте в розыгрыше. Условия розыгрыша на браслете. Что можем выиграть? Машину и айфоны. Бүтін жердә бәйрәм атмосферасы күпләр сайлауларга бүтін гаиләсе белән килгән. Шәһәр мэре үз сайлау участогына иртәнге сәгать 10-да килде. Наил Мәгъдиев искәрткәнчә, узган чакырылышта парламентта безнең шәһәрдән 10 Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты эшләгән. Это огромная сила. Многие вопросы, касающиеся города, республики, наши депутаты активно защищали, работали. Но могу сказать, что за наших депутатов прошлого созыва точно не было стыдно. И я думаю, что челнинцы изберут достойных представителей в парламент нашей республики. 21-76 номерлы участокта барлыгы 2326 сайлаучы исәпләнә. Моннан тыш кайбер чаллар өйдән тавыш бирә. Сайлаучылар күтәренке кәеф белән киләләр. Иртәдән бирле сәгать 7-дән безнең участок эшли уже. Халык килә. Безнең участокта 2326 сайлаучы булырга тиеш. Но без өметләнеп калабыз аларның килүләрен көтәбез, конечно. Әле көн бик узын, Алла бирсә. Biz her vakit erten yürüyoruz birinciden eyme. Soylular bek mühim. Her bir gражданның fikri mühim. Şulay bit. Тем более мына шундай Россияда һәм Украина арасында шундай булган заманнарда. Шуның өчен килдек. Бүгенге көн кандидатлар өчен җитди сынау, алар алдында мөһим бурыч тора. Якындагы 5 елда өметләрне аклау. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүген 7-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатларның берсе өчен башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов та тавыш бирергә килде. Ул үзе генә түгел, гаиләсе белән бергә килгән. Сайлау участогына башкарма комитет җитәкчесе хатыны һәм 3 бугасы белән килде. Фәрит Салахов сүзләренчә, ул 90-нчы елларда әнисе аны үзе белән сайлауларга алып барганын хәтерли. Хәзер ул үз багыларын йөртә. Наши подрастающие дети должны понимать, что это важная наша обязанность, как граждан Российской Федерации, чтобы они видели. Вот моя старшая дочь, ей в этом году 13 лет, дай бог через 5 лет тоже будет участвовать в выборах. Сайлаучыларның күбесе сайлауларга җитди карый, кайберәүләр бюллетеннәрне озак өйрәнде. Кандидатларның берсе өчен тавыш бир алдыннан игътибар белән барысын да укыды. Гел катнашабыз. Үзең әйткәндәй, бердәмлек бик яхшы бит. Үзең әйткәндәй, дөреслеккә барырга кирәк. Безнең участокта 2326 кеше килергә тиеш сайлаучылар киләләр. Менә хәзерге вакытка 30% безнең уже сайладылар. Ну, сайлаучылар күтәренке кәеф белән киләләр, семьялар белән киләләр. 21-76 участок сайлау комиссиясе әгъзалары билгеләп үткәнчә, тавыш бирүчеләр иртәнге 7-дән сәгать 10-га кадәр актив килгән. Чираттагы агым кичен кешеләр бакчалардан һәм авыллардан кайткач көтелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Руслан Бакиров, яңалыклар. Үзенең сайлау участогында КАМАЗ Гавави акционерлык җәмгыяте генераль директоры Сергей Кагогин да булды. Автогигант башлыгы 46-нчы мәктәптә тавыш бирде. Анда сайлау участогы эше ничек оештырылганын хәбәрчебез белеп кайтты.
46-нчы мәктәптә үзенең гражданлык бурычын Сергей Кагогин да үтәде. КамАЗ җәмгыяте генераль директоры сүзләренчә, сайлаулар безнең һәрберебезгә кагыла һәм мондый вакыйгадан читтә калырга ярамый. Это же наша родина, мало. Это интересы нашей республики. С одной стороны, можно сказать, что субъект – это субъект федерации. С другой стороны, они же занимаются самыми насущными проблемами нашей республики. То есть это касается каждого жителя Челнов, вообще нашей республики. Конечно, очень важно, какие люди будут в парламенте, чем они будут заниматься, будут ли они трезвомыслящими, будут ли все делать так, как нужно в интересах народа. Участок комиссиясы рейсе билгеләп үткәнчә, участокларда гражданнарның активлыгы югары. 14 сәгатькә бирдә сайлаучыларның 30%-ка якыны тавыш биргән. Безнең участокта 2000-нән артык сайлаучы көтелә. Сайлаулар бүген иртәнге 7-дән башланды. Кешеләр инде иртәнге 7-дән алып яхшы настроениедә сайлауларга киләләр. Шулай ук безнең сайлаучылар өйдә дә сайлый алалар. 40-тан артык гариза кабул иттек. Шулай ук һәр сайлау участогында күзәтүчеләр һәм хокук саклау органы вәкилләре эшли. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Хәзер кыска вакытлы ялда булган хәрби хезмәткәрләр дә сайлауда катнашты. Габдул кушаматлы сугышчы шуларның берсе. Сайлау участогына ул гаиләсе, шулай ук үзебезнекеләрне ташламыйбыз 16 төркеме волонтерлары белән килгән. Габдул кушаматлы сугышчы махсус хәрби операцияның башыннан калгы сызыкта. Хәзер ул кыска вакытлы ялда. Аның сүзләренчә, читтә калмау һәм сайлауларда катнашу бик мөһим. Ул безнең элек-электән үк яхшы традициябез иде. Без үзебезнең булачагыбызны 5 еллыкны сайлыйбыз. И безнең менә бу сайлауларыбыз бик әйбәт булды, поддержкалар дөрес юлда икән карабыз. Хатын һәр нәрсәдә иренә ярдәм итәргә тырыша, шуңа күрә сайлауларга да алар бөтен гаиләсе белән килгәннәр. Ирем отпуска кайту бик шат. Без традицияларны саклап, выборларга килдек. Шушы выборлардан соң хәзер әти-әниләр безгә кайтып, бергәләшеп чәй ичеп, вакытны үткәрәчәкбез. Бөтен гаиләбез белән. Көрәшчеләрдән тыш үзебезнекеләрне ташламыйбыз 16 төркем волонтерлары да сайлауда катнашты. Махсус хәрби операция башланганнан бирле кызлар гуманитар һәм адреслы ярдәм җыеп җибәрәләр. Аларга бу эштә битараф булмаган шоулар, шулай ук шәһәр администрациясе ярдәм итә. Бүген барлыгы 21:46 сайлау участогында 2569 сайлаучы көтелә. Иртәдән үк безнең сайлаулар бара. Һава торышы бик яхшы. Бик күп әти-әниләр, балалар килә. Шулай ук безнең мәктәптә балалар сайлауы бара. Төрле уеннар үтә. Шулай ук шоулар, автомобиль һәм кыйммәтле бүләкләр уйнатуда катнашу өчен сайлау участокларында актив фотога төштеләр. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Икеләтә вакыйга сайлаулар узган көнне Мингалиевлар гаиләсе тимер туйларын билгеләп үтте. Раушания апа белән Искәндәр абый инде 65 ел бергә. Аларны мөһим вакыйга белән шәһәр администрациясе һәм ЗАГС хезмәткәрләре котлады. Алар өчен өйдә тавыш бирү оештырылган. Шундый матур бәйрәмегез 65 ел бергә тормыш итү көнегез белән кайнар котлыйбыз. Ир белән хатынны шәһәр мэры исеменнән котладылар. Милли татар ашлары турында китап бүләк иттеләр. Мингалиевлар бер-берсе белән очраклы рәвештә Раушания апаның дусты ярдәмендә танышалар. Ул Искәндәрнең инесенең кәләше була. Сайлауларда Мингалиевлар гаиләсе даими катнаша. Голосовать итәргә мин призывать итәм бөтен кешеләрне, бөтен положенный взрослый кешеләрне призывать итәм, аны калдырырга ярамый. Потому что это безнеке будущее, это завтрашний көн шикелле. Бу юлы алар өчен тавыш бирүне өйдә оештырдылар. Моның өчен комиссияның 2 вәкиле, бер күзәтүче һәм полиция хезмәткәре килгән. Без өйгә килеп аларның тавышларын алабыз. Хәзерге вакытта безнең 40лап кеше өйләрендә тавыш бирде. 20-21 участокта өйдән барлыгы 80 кеше тавыш биргән. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да матур имин кичләр теләп калам. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 9 по 14 сентября. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». Как он вам?
Губошлеп? Или хладнокровный убийца?